Халыкара балаларды яклау көнендә Мәрәф авылында балалар өчен уен майдансыгы сафка инде. Кескәйләргә махсус уен майдансыгы кала ерлегендә генә түгел, авылда ла кирәк. Мәрәф авылындагы майдансык авыл кешеләренең күмәк көсе менән файдалануга тапшырылган. Айрыса күмәк бала тәрбияләгән әсәләрнең шатлыктарының сиге юк. Ниһаять, авылда заман талаптарына җавап биргән уен урыны барлыкка килгән. Оҙайлы йәйге каникулдар мәлендә өлкәндәргә балалары өсөн хафаланырга ла урын калмый хәзер. Балаларның ялы мөгаен да ошо күңелле, матур майдансыктарда үтер. Яңы качели астылар, без анда күңелле итеп уйнайбыз. Дуслар белән каруселдәрдә уйнайбыз. Мотор дип төзгәндә рәхмәт. Без анда мотор дип уйнайсыз дусларны. Авыл хакимияте һәм урындагы совет депутаттарының карары менән төзелә был майдансык. Майдансыкта кескәйләргә рәхәтләнеп уйнар өчен бөтә шарттар булдырылган. Бүген ошо балаларды яклау көненә без арнап инде ошо балалар майдансыгын астык. Ошо майдансыкта төзүдә инде безнең авылдың ир-егетләре, хатын-кызлары буяуда зур ярдәм күрһәттеләр. Уларга ошо ярдәмдары өчен барыгына ла зур рәхмәтлемен. Барлык балаларга ла һаулык теләйем, тыныс күк йөзе, изге язмыштар теләйем. Һәр вакытта ла безнең ошо майдансыкта балаларның шат тавышлары яңгырап кына торсын. Балаларын майдансыклы итергә теләгән ата-әсәләр дә өмәлләрдә дәррәү катнаша. Буяу эшләре, килтерелгән җиһаздарды урынлаштыруда ярдәм күрһәткән. Был төбәктә яшәүче балалар буш вакытларын компьютерга текләп үткәрмәс, ә һәр көн майдансыкта саф һавала уйнап үткәрер дип куана авыл халкы. Лилия Әхмәтқужина, Римьян Турин, яңлыктар хезмәте.